Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Очрашу урны Казан тапшыруында бүген мөхтәрәм кунакларыбызның берсе Россия мөселманнары дини җыены рәисе мөфти Әлбир хәзрәт Кырганов. Әлбир хәзрәт, исәнмесез. Исәнмесез, салам алейкум. Сезне Казанда күрүебезгә без бик шатбыз. Менә бу көннәрдә башкалабызда гаҗәеп матур чаралар уза. Һәм шундый чараларның берсе ул инде республикабыз күләмендә генә түгел, Россия күләмендә үткәрелә торган Идел буе Болгар дәүләтендә ислам диненең кабул ителүенә 1100 ел тулу. Сез бик күп җирләрдә буласыз. Сез бик күп милләттәшләребез белән, мөселманнар белән аралашасыз. Менә шушы 1100 еллык датаның бәйрәм ителүен һәм мөселманнарның, татарларыбызның шушы чара уңаеннан рухи ниндидер күтәрелешен сизәсезме? Менә беренчедән шуны әйтер идем. Бу бәйрәмнең шулай итеп уңышлы килеп чыгуы безнең милләттәшләребезнең, мусульман кардәшләребезнең догасы белән булды. Мин аны былтыр да әйткән идем Болгарда. Әгәр дә безнең менә дин кардәшләребез, хәзрәтләр, абзыйлар, апалар, абыйлар, яшьләр һәр елны Болгарга килеп, хәтта бит әле дәүләт катнашы белән бу бәйрәмнәр уздырыла башлаганга кадәр үк булмаса иде, шунда халыкның сукмагы эзелгән булса иде, бәлкем әле бераз вакытлар үтәр иде, башкача килеп чыгар иде. Ә менә халыкның шунда эзелмәве килүе, ул шул анда кылган күз яшьләре белән елап дыгалар менә бу бәйрәмне якынайтты дип мин ышанам һәм уйлыйм, чөнки 89 елда да, 90 елда да мин шунда бала вакытымда килгәннәрем исемдә. Безнең олы яшьтәге менә Шыгырдан авылында инде мин туган кеше бит беләсез. Безнең авыл кешеләрендә электән бер хатирә булып, Шыгырдан, Болгардан күчеп, Аксак Тимер җимергән вакытта тәтеш аркылы Шәйх Мәрдән шул Шыгырдан бабай дигән кеше шунда хатын-кызларны, балаларны яшереп торган дигән менә иске бер хикәяләр дә бар инде. Шунда бигрәк якын айта иде. Мин менә хәзер уйлыйм инде, менә шул 30 ел элек шунда елап йөргән бабайларны, әбиләрне шунда күрсәтәс иде менә хәзер. Менә ничек Болгар булды дип ышанмаслар иде. Менә бит ул бу киңлекләргә ирешүебез әлбәттә дога белән һәм хезмәт белән дә Тимер Шәриповичка да, Рөстәм Нургалиевичка, Татарстан халкына гомумән алганда менә шул җитәкчелекнең бу иҗтиһатын, бу теләген яклап чыгулары, әйдәгез дөрес эшләргә кирәк дип аларга менә ярдәм итеп бер сүздә булулары өчен рәхмәтемне җиткерәсем килә. Тимер Шәрипович бит әле менә шул Болгар проектын башлаган вакытта анда Коръән һәйкәле бинасын, башкаларны беренче көннәрдә бик шулай оптимистик рух белән менә әле шундый көннәрдә булыр дип әйткән сүзләре менә хәзер Аллага шөкер гамәлгә ашты. Һәм бу бәйрәмнең кадере минем өчен менә шулай дип әйтер идем мин. Россия президенты Владимир Владимирович Путинның Россиядә мусульманнарның ислам динен кабул итүенә 1100 еллык менә бу карарга имза куюы, ул Әби патша Екатерина II-нең 230 елдан элек Магометанского закона Оренбургское духовное собрание дигән оешманы булдыру белән тәңгәл булыр иде. Ул бик бер-берсенә тиң дип мин аны әйтер идем, чөнки ул вакытта патша хөкүмәте вакытында Әби патша бу оешмага рөхсәт бирүе белән, аның сәбәпләре бар иде әлбәттә. Төркия белән сугышлар, фәләннәр, ансы башка аның. Ләкин легитимлык биреп безнең мусульман оешмаларына мусульманнарны рәсми рәвештә тану булган иде. Ә менә хәзер исә бу бөтен дөнья алдында Россиядә мусульманнарның бар икәнлеген президентыбыз инде моннан 15-16 ел элек Организация исламского сотрудничества дигән оешмага кергән вакытында да Куала-Лумпурда сөйләгән иде инде. Бу әлбәттә безгә бер сөенеч бирә күңелебезгә. Без инде иманлы кешеләр Аллага тәвәккәлләп эш итәбез.
нинди генә сынаулар килсә дә үзебезнең туры юл белән барырга кирәк. Шулай булса да, менә хәзерге бу мусульманнарга матур караш, без бит инде әлбәттә бу дәүләтнең барлыкка килүенең чишмә башында торган халык бит без. Без монда килгән кунаклар түгел. Бу хак, үз җиребез, хак, менә шулардан да артык булырга мөмкин түгел. Бу безнең ватаныбыз, үз җиребез безнең бу. Һәм без аны бергәләшеп корган, һәм хәтта бит 60 ел алданрак безнең әле менә христиан ватандашларыбыз үз диннәрен кабул итүгә кадәрлек безнекеләр, безнең менә болгар бабаларыбыз ислам динен кабул кылган. Шуның өчен Татарстан Республикасында бигрәк тә матур диннәргә караш һәм мусульман инфраструктуралары бик матур иттереп менә бүген бар. Без анарга бик сөенәбез. Һәм үзебезгә мисал иттереп тә аларны алабыз. Һәм шул ук вакытта Россия Федерациясының төрле өлкәләрендә, менә бу 1100 еллык кысаларында күп кенә бәйрәмнәр үтәчәк. Россия мусульманнары дини җыены да үзенең өлешен кертергә тырыша географияны киңәйтүдә. Һәм бу елда 5-6 мәчетләрнең ачылышы, Мәскәү шәһәрендә безнең мәдрәсә ачылышы булачак. Һәм уннан артык мәчетләргә Себердә, Санкт-Петербургта, башка регионнарда нигез ташы салачакбыз иншалла. Амин, менә бу бәйрәмнәрне дә күрергә Ходай насип кылсын. Әйбит. Әлбир хәзрәт, сез һәр вакытта да безнең Бөтендөнья татар конгрессы белән хезмәттәшлек итәсез, шулай бит. Сез шушы хезмәттәшлекнең төп асылы дип һәм төп әһәмияте дип нәрсәне әйтер идегез? Мин дин әһеле булудан башка тагын бит әле менә инде 6-нчы мәртәбә Россия Федерациясының общественный палата әгъзасы булып та хезмәт итәм. Анда диннәр һәм милләтләр арасындагы эшне ныгытуга юнәлдерелгән комитетта рәис урынбасары булып та һәм башка комитетларда да эшләп барды. Шуның өчен общественный организацияларның, менә бу киң җәмгыятьнең эшләве миңа ул бик якын. Һәм дини оешма белән җәмгыять оешмалары без бер-беребезгә кул тотышып, бер-беребезгә терәк булып матурлап хезмәт итеп киләбез һәм шулай булырга тиеш тә. Башкача булырга мөмкин дә түгел. Чөнки менә без әгәр рус православие чиркәвен карасак, аларның үзләренең дә менә шундый институтлары бар дип әйтим. Аларның Всемирный русский народный собор дигән юнәлештә торган эшләре дә бар. Фонд единства православных народов дигән башка бик күп проектлары бар. Мусульманнарның да булырга тиеш бит. Шуның өчен без Бөтендөнья татар конгрессы белән бергәләшеп, Россиядәге булган үзәкләштерелгән дини оешмалар аңлашып туганнарча эш алып барабыз. Безнең максатыбыз да бер бит. Халкыбызга хезмәт итү. Халкыбыз безнең милләт ягыннан татар, дини ягыннан мусульман. Аны айырып булмый. Һәм шулай ук дәүләтебезгә дә файда китерергә тырышабыз. Чөнки бердәмлекне ныгыту, милли үзаңны саклау, рухи гырыф мирасыбызны, гырыф-гадәтләребезне саклау менә хәзерге вазгыятьтә булган Украина хәлләрендә бигрәк тә бит шуларны жуарга, югалтырга тырышкан вакытта, кем икәнлегебезне оныттырырга тырышкан вакытта, бер-беребезгә каршы куярга тырышкан вакытта дин һәм менә Бөтендөнья татар конгрессы шикелле оешмалар мин бу мәсьәләне белеп әйтәм, чөнки общественный палата буенча да мин оешмалар ничек эшләгәнен күрәм мин. Бөтендөнья татар конгрессы 5 оешманың берседер дип таныйм һәм әле милләтебезгә генә хезмәт итү түгел, зур дәүләтебез Россиянең да имиджы өчен төрле чараларда Россиядә гына түгел, башка чит илләрдәге алып бара торган конгрессның хезмәте дә ул бик зур файда китерә. Һәм без төрле регионнарда да кая гына менә Бөтендөнья татар конгрессының хәяте делегациясы килгән вакытта мөфтиләребез белән күрешүләр, имамнар белән күрешүләр, бергә уртак булган программаларны гамәлгә ашырулар
Булар беренче чиратта халкыбызга хезмәт итү дип мин таныйм һәм рәхмәтләремне җиткерәм. Әлбир хәзрәт, сез күптән түгел генә Васил Гаязович белән берлектә Луганск Халык Республикасына бардыгыз һәм анда неонацизмга һәм экстремизмга каршы көрәш буенча бик зур конференция үткәрелде. Менә шул хакта да бераз сөйләп китсәгез иде. 29 мартта Дәүләт Думасында безнең инициатива белән Россия мөселманнары дини җыенының инициативасы белән һәм башка дини оешмалар да кушылды. Без дөнья диннәре 21 гасырда экстремизмның һәм фашизмның, неонацизмның баш күтәрүенә каршы дигән бик зур конференция уздырдык. Шунда Луганский Халык Республикасыннан килгән делегацияда катнашты. Андагы менә хәзерге мөфти, татар оешмасы җитәкчесе, мәдәният министрлары да. Һәм шул ук көнне безнең оешманың мәҗлесе дә булып узды. Һәм шул мәҗлес утырышы вакытында Луганский Народный Республика, менә шул Луганск Халык Республикасының дини оешмалары безнең белән килешү төзеп, ислам кануннары нигезендә бердәмлек турында аңлашу булды. 15-кә якын мәхәллә, шуларның менә хәзер 10-сы инде оешкан. Беренче тапкыр мөфтият оештырылды. Һәм имамнарыбызның 95% анда татар кешеләре, үз вакытында шахталарга барган абзыйлар. Һәм шулардан соң без Луганскида шуны дәвам итеп, Госдумада булган конференцияны уздырырга әле дип, шунда безне чакырдылар һәм без бергәләшеп Васил Гаязович та анда Татарстан Республикасы мөфтиенең ярдәмчеләре дә, ТНВ телеканаллары да, Чечен мөфтие, Дагестан мөфти урынбасарлары, Башкортстан мөфтие Биргалиннар барып, төрле диннәр, христианнар, яһудлар, буддистлар, католиклар, мөселманнар инде әлбәттә бар идек. Без менә шушы хәзерге дөньяда, хәзерге менә бу бар чорда экстремистларның никадәр тормышыбызга зыян китерү хакында һәм неонацизмның никадәр зыян итү хакында сөйләшеп алып бардык. Бик матур күрешү булды. Чит илләрдән дә кунаклар катнашты анда, хәтта Америкадан да конгрессменга кандидат булган кешеләр дә бар иде, чит ил телевидениелары да бар иде. Бик уңышлы рәвештә узды һәм без аннары инде үзебезнең мөселман оешмалары белән күрешүләребезне уздырдык. Анда коточкыч хәлләрне дә күрдек. Әлбәттә, тирән яра сала торган вакыйгаларны ишеттек. Тиз көндә тынычлык урнашуны хайырдыга белән телибез. Алла Субхана ва Тааля бу авырлыкларны беркемгә дә күрсәтмәсен. Чөнки мәчетләргә бомбалар килеп төшеп, анда теге пуляларның эзләре әлдә калган, шуларны да күрсәтеп бирделәр. Һәм 8 ел буена күргән авырлыклары хакында сөйләделәр. Менә аны бит дөнья яшереп торды, бик сөйләмәделәр бер каяда. Ул бит 8 ел уйлап карасак, ике бейек ватан сугышы шикелле бит ул. Аны вакыты буенча карасак. Менә дөньяда шундый хәзер теге ике яклы стандартлар, шул кадәрле ялган күп хәзер, фальш күп. Менә шулар арасыннан без дөреслекне күрә белергә тиешбез. Һәм үзебезнең менә милләттәшләребезгә дә, дин кардәшләребезгә дә ярдәм кулын сузарга тырышырга тиешбез. Безнең матур килешүләр булды. Укыту хакында, мәчетләргә бераз төзекләндерү эшләренә ярдәм итү хакында. Иншалла без әле бу эшне тагын да дәвам итәчәкбез дип уйлыйм. Әлбир хәзрәт, яхшылык өчен, халык иминлеге, ил тынычлыгы өчен башкарган һәрбер эшегез хәерле булсын. Бүгенге әңгәмәдә катнашуыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт. Казаннарда үзебезнең башкалабызда кабат-кабат очрашырга язсын. Бүгенге тапшыруга килүегез өчен зур рәхмәтебезне белдереп, саубуллашабыз. Сезгә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, очрашу урны Казан тапшыруында Россия мөселманнары дини җыены рәисе мөфти Әлбир хәзрәт Кырганов иде. Әңгәмәне Энҗи Шәһиддинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз.